Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын қарайсыз. Сізнің білән мен Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшыуыбызда шеше һәм гүл сүзләренә күзәтү ясарбыз. Шеше гомум төрки сүз. Татар теленең аңлатмалы сүзлегендә аңа түбәндәге билгеләмә бирелгән. Ачык һәм ябык ырлыклы үсемлекләрнең таш яфракларыннан сөркәч белән җимешлектән гыйбарәт үрчү әгъзасы. Габдулла Тукай әсәреннән мисалда китерелгән. Сирень чәчәге, роза чәчәге. Урманның бер почмагында чәчәкләнгән бер гөлнең кисәктән генә чәчәк башы шиня башлады. Татар әдәби телендәге чәчәк сүзнең сөйләшләрдә сичак, сисәк, сискә, сайчак, сәтсәк, сисәк, шәшкә, шишкә һәм башка бик күп төрле вариантлары бар. Касым сөйләшендә кулланылган шиши варианты гөл мәгънәсен белдерә. Мисалларга тукталып үтик. Яшь вакытта алларыма сичаклар кадамадым. Сичәкләр күк таусырта. Югалган сичагым кебек торасың уйларымда. Татар телендә сайчак әйтелеше дә очрый. Чәчәк сүзе төрле фонетик вариантларда башка төрки телләрдә дә киң таралган. Мәсәлән, Алтай телендә чәчәк, уйгыр телендә сечок, башкорт телендә сәскә, чуаш телендә чәчкә. Чәчәк сүзенең сөйләмдә агач яфрагын белдергән очраклары да бар. Бигрәк тә бу мәгънә җырларда чагылыш таба. Әйтик, Крәшен халык җырында урман чакта карама ничек чәчәк жарала. Чәчәк сүзнең телебездә тагын башка мәгънәләрдә кулланылуы да билгеле. Мәсәлән, Казан арты Крәшеннәре сөйләшендә ул кыш теле буларак мәгълүм. Менә без бәйрәмнәрдә чәчәк пешерә торганыек. Май белән күкәйгә генә пешерәбез. Кисә торган машинасы да бар. Чәчәк лексемасы сүзсезмәләр составында килеп яңа төр чәчәк һәм үләннәрне белдерергә мөмкин. Мәсәлән, кыңгырау чәчәге, умырзая чәчәге, ут чәчәге. Татар теле сөйләшләрендә чәчәк мәгънәсендә еш кына гөл сүзен куллану очраклары бар. Гадәттә, гөл сүзе татар телендә бүлмә гөлләренә карата кулланыла. Мәсәлән, зәйтүн гөле, исле гөл, хәтфә гөл, үрмәле гөл. Гөл суфичылыкта күңелнең илаһи мәхәббәт белән ачылу символы. Суфичылык әдәбиятында былбыл гашык, гөл сөйгән яр. Христианлыкның башлангыч чорында гөл Хәзрәти Гайсаның символы булган. Мәрьям ананы да чәнечкесез гөл дип атаганнар. Гөл рәсеме кылыч кынысыннан алып, шәйхләрнең чалмаларына кадәр бөтен нәрсәгә, тукымаларга, китап битләренә, кабер ташларына, минбәр, михрабларга төшерелгән. Гомуми мәгънәдә гөл чәчәкле үсемлек. Гөл сүзе еш кына сөйгән ярның матурлыгын, зифалыгын һәм башка күркәм якларын тасвирлый торган сүз-сүрәт булып тора. Мисалга тукталып үтик. Гәүдәләрең күз алдымда чәчәк аткан гөл кебек. Чәчәк мәгънәсендә урта диалектның Балташ, Мамадыш, Минзәлә сөйләшләрендә тәтәй, Перм сөйләшендә түти, тәтәй, Тау ягы Крәшеннәрендә тәти лексемаларын куллануда бар. Бөек шагыйребез Муса Җәлил дә үзенең иҗатында чәчәкләргә еш мөрәҗәгать иткән. Чәчәкләр дип исемләнгән шигырен искә алып үтик. Болында күп матур чәчәкләр, барсы да татлы, хуш ислеләр. Нәркисләр, сөмбелләр, хәммәкләр, нәкъ сезнең ирнегез төслеләр. Чәчәк сүзе белән бәйле бик күп кенә мәкаль әйтемнәр һәм канатлы сүзләр дә бар. Кайберләрен искә алып үтик. Бер чәчкә яланны матурламый. Бер үк чәчәктән кырт бал җыя, йылан агу җыя. Матур чәчәкне кырау тиз ала. Тигәнәк арасында үскән чәчәктән саклан. Үсәсе чәчәк таптауда да үсә. Чәчәк булган җирдә бал була. Чәчәкнең матурлыгы бер ни түгел, хуш исе булмаса. Чәчәк күрсәтмәгән агачтан җимеш көтмә. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина, сезнең белән сау булышам. Очрашуларга кадәр.